секретный тілебіз, шифровкабыз деп. Өзіміздің татар шифровкасында өзара сөйлесуіміз башқалар көнләшіп тұра тұрған. Әлбәттә, җанисәп ул яшьләр эше. Чөнки кемнеңдер 3 ел, 5 ел яши калган, кемнеңдер 10 елдыр. Бу киләсе җанисәптә кайбер буын өлкәннәрнең эләкмәскә дә мөмкин. Яки тагы 2 җанисәптә. Яшьләр аларда, менә беләсезме, әгәр дә үзеңнең милләтең, үзеңнең җәмгыятең, үзеңнең нәселең биткәнен аңласаң, ул кискәнеп уянып китә. Шуңа күрә яшьләргә мин тәкъдим итәм, милли интернет сәхифәләренә, милли интернет мөхитенә, WhatsApp'та язышырга, интернетта язышырга һәм интернетта булган татарча роликларны булганын карарга һәм үзебезгә төшерергә, үзегезнең җәмгыять турында кызыклы сюжетлар кыска гына һәм талантлы итеп төшереп бер-берегезгә җибәрергә мөмкин. Минемчә, хәзер китаплар чыгарулар кыйммәтле ул. Һәм аларның чыкканында ни өчендер укучылар әз күренә, кирәк аларны укырга, ләкин журналларның, кайбер китапларның интернет версиясе бар. Ләкин роликка һәм интернетка кертү милләтне һәм үзеңнең кабатламас үзенчәлегеңне интернетта чагылдыру, видеода чагылдыру, үзара шушы условный шартлар рәвештә аңлашу, мин хәтта кай вакытта әйтәм, секретный тілебіз, шифровкабыз деп. Үзебезнең татар шифровкасында үзара сөйләшүебез башкалар көнләшеп тора торган. Менә бу безнең кулда яшьләр. Әйдәгез, мин сезгә ияргә тырышачакмын, әгәр дә башкаларның андый шушы сүзләр буенча аралашырга нияте булса, рәхим итегез, миндә чакырыгыз.